21 мартта Зей политехник күллиятында чираттагы бәйге узды. Шәһәр һәм авыл мәктәпләренең 9-нчы сыйныф укучылары үзләрен Zain Skills чемпионатында һөнәри осталыклары буенча сынадылар. Уку йортында чемпионат 2-нче тапкыр уздырыла. Аның максаты эшче һөнәрләрне пропагандалау. Он проходит у нас по 4 компетенциям. Это веб-дизайн, предпринимательство, сварочные технологии и поварское дело. Этот чемпионат мы проводим второй год. В том году мы заявляли только по одной компетенции, это веб-дизайн. В этом году мы компетенции увеличили. Ребята, проходя профессиональные пробы, изъявили желание поучаствовать в данном чемпионате, поэтому сегодня думаю, что чемпионат пройдет у нас на высоком уровне, и все ребята справятся. 6-нчы мәктәпнең 9-нчы класс укучысы Никита Ростовцев мәктәпне тәмамлагач иридеп ябыштыру һөнәрен үзләштермәкче, шуңа күрә үзен сынап карарга, белемен арттыру максатыннан чемпионатта катнашырга булган. Я узнал о конкурсе WorldSkills и решил участвовать в данном конкурсе, потому что заинтересовался этим, стало интересно. Второй год мы проводим такой конкурс. В прошлом году был первый раз, и вот в этом году 10 человек заявилось, что очень отрадно, радостно. Перед конкурсом мы 2,5 часа студенты 3-го курса обучали школьников азам сварочного дела, учили их зажигать дугу, наплавлять валики. Пешерү усталыгы компетенциясендә кызларга винегрет салаты ясарга һәм котлы камырдан татлы ризык пешерү бурычы куелган. Бездә бүген 9 бала катнаша, 8 кыз һәм 1 малай. Алар бөтенесе безнең шәһәр мәктәбендә укыйлар. Катнашучылар арасында егетләр дә бар. Фантазияләрен эшкә җигеп, укучылар төрле эшлек һәм төрле формада камыр ризыклары ясады. Осталыклары һәркемне сөендерде. Татар гимназиясеннән Алевтина Кузьмина өйдә дә тәмле ризыклар пешереп, гаиләмне сөендерергә яратам ди. Мин бүген ясыйм слойка, бу творожный слойка, аннары рогалик ул алма эчендә алма инде. Һәм мондый конвертик сырлы һәм колбасалы начинка. Компьютер программаларын үз иткән укучылар бәйгенең веб-дизайн компетенциясендә сайтларның дизайнын ясау белән мавыктылар. Эшмәкәрлек юнәлеше буенча да укучылар таләпчән жюри алдында үзләренең осталыкларын күрсәттеләр. Кызлар егетләргә командаларга бүленеп, бизнес-план төзеп, аны яклау бурычы куелган. Адилә Бурханова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.